бүгінгі юлабыздың біздің қар жууына бару деген юлабызды сізге тақдим етемін. Қаршы алыңыз. Ağalar, kar udarı, basallar da tüzerim. Yılga aşağıdan, kulağım kalakardan. Karlar eriyip bitkense, yayga yılı etkense, kar havuna barayıp, tamın tablap karayıp. Ayıp şul barayıp. Hamıгыз балалар. Hamımız Sinay. Aydan tuttan mutluyuz. Рахмәт. Ақ инәй, кар һауына барырга уйлап тора инек. Бик вакыт килде, ақ инәй. Рахмәт. Акина, ниятегез бик изге булган. Әйдәгез, кар зур рахмәт укыйм сезгә, афариндар. Кар бару юлаһын зурланыгыз, кадерләнегез. Әйдәгез. İnay, niye olsun kar uğruna bargandarın? Инәй, кадыр килеп сыка дигән буйла. Бұл юла элек-электен кийген қар жууына барырға, балдарды һыу төшерергә, күз теймәсен өсөн эсергә шифалы булган. Инәй, карын бик файдалы түзәр, ысынмы икән. Ысын, борындан кийген. Ә ниңә асайдар уның менән хатта балаларды югандан һуң? Бәлки уларда күз тиюдән һаклаган балалар шифалы булган. Кисәге улагайдар кар һуына барып, юлда юлланып килгәндәр. Тасма кызыл яһагандар, сезгә урын әзерләгәндәр. Егеттәр, һау юлда пайтырырга ине бит. Ay yeşu, avzarınızı asıp katıp turhağız. Biz yurtdukta tap kaçtık bit indi. Doğuğa barırga yolumuz hazır kızlar. Ярай балалар, имен аман йөреп килегез. Кар һуын алып килегез безгә. Кар һуын алганда, бәхетле яздар юллагыз. Шифалы булсын һударыгыз. Бәхет һаудык юллагыз үзегезгә. Әйдәгез балалар, хәерле юл сезгә. Kar kuzarı ağlalar şu. Kustîmâkın kızargalar, kar kuzarı bağralar. Карагыз, куяш нурларынан кар һауын күзгә йылтырай. Нәбәргә кушылып, йөргәндә кызыллар. Uzak kadar aytırırsın. Şergana kaydağa. Медиак дигән куркам авылга табан. Булындырышлы медиак йөренде булга байтырга. Ниңә ундағалар? Уен уйнайбыз без һуй. Безlik uyup сапкына уйнап алайык инде. Мин дә әйтергә генә тура, минем көндә бик шәп. Мин дә уен уйнайбыз без һуй. Olmadı balalar. Eyde bir oyunda oynamalı gali. O oyunun içine yedi kalı. Eyde bakalım kayın. Раз килгәндә көйинде, ширваны булып акты, шул ергә ханда баты, бу нимә? Кар. Эй, кызым менән кызык, тугы тиз табыгыз. Эй, бундагы якытты, әйдәгез быйып алайык.
Kar huzarı büyük şifalı, bit kuzardı yoğurma. Kar huzarın alayık, sihir zahmet kıvırga. İnşallah berekallah, kar huzarın alayık, samavuzar koyurbuz. Күз тимәһен үзебезгә бит кузарзы юайык, бәхет шатлык юрайык. Бәхет шатлык юрайык, битенә һөртә, ярмалак каршыклы. Юка гына кар кулларын, зын-зын, өтемәдер. Кар кулында юындырган, бәпәгә күз тыймайзы. Сирәктерегез сыйпылмаһын, түгелмәһен бәхет уматтар. Кар һуның сибеләнһен кыздар, шифа аһын бөтә серлеләр. Рәхмәт хинәйезгә тәбиғәт, рәхмәт кар хузарына. Төкле аяк менән килһен елдә, битекләһен күлле яйында. Калдырмаһын һуң табынлы күзем, туендырһын ярлы байында. Шулай була күрһен. Йыр менән кайталар. Шуннан менән безнең инсценировка дәвам була инде.
Кар һавы йолаһының максаты ниде инде балаларды борынгы гореф-гадәттәре, халкыбызның борынгы гореф-гадәттәре, кар һавының халкыбыз тормышындагы роле менән таныштыру, авыл тарихы, халкыбызның яшәеше буенча эзләнүләр үткәрү, борынгы йолаларда сәхнә түренә мендерү, ерле материалга нигезләнеп, фольклорга, башкорт халык иҗатына, табигатькә хөрмәт һәм һөю тәрбияләү. Ата-баба йолаларына, тарихка кызыксыну уяту. Хугыш дәврендәге тормышты бүгенге белән сагыштырып, дөрес хыгынта өндәү. Яз килде, гөр килә кар һаулары, асып күрше тауларды. Урмандан һыу шәп ага, яландардан елгага. Һаулар шифалы булһын, башакта аштың тулһын. Электән килгән теләк, ашлык уңһын бигрәк. Язым ташкын һаулары, йөрәк ашкынулары. Кояш кебек елмая, саф назлы умырзая. Сыерсы кайта кәку, һандугас сайрай ирту. Кем илгә кайтмай түгел, яз үзе бит бер гомер. Ак сәскә ташымыр, акыштай йөзә булып, сиреннәр хуш кисле, яд исә назлы еле. Аңгыл таңдар атканда, һандуган сайраганда, осһаң ине күктәрдә, аян сәңгәр үрзәлдән, каендар бүре яра, һәм матур аңка тыга. Һәр мизгелдең үз яме, бигрәк тә яз ямле. Бу юланы үткәрәбез, балаларыбыз белһен, борынгы юлаларыбызды, белһендәр ата-бабалар нигезендә, һугыш дәврендә шул кар һавын, шишмә һавын эсер һамак итеп нитсендәр дигән һамак кадер итсендәр. Кар һавы менән элек юынгандар, балаларга күз теймәһен өчен балаларды юындыргандар. Шуннан һуң улы әсәйләр сәй кайнаткандар тәмле итеп, шул һуман гүлдәрде һипкәндәр шул һуман. Кар һавы электән борынгынан әйтелгәндән бер яктан уйлап караһаң, ул шифалы булган. Бөтен нимәнән дәваландыргандар, сихырдарды югандар. Быелга уй бар ди, чишмәне тазартып, чишмәләр ни моторлап нитәләргә, ни чишмә уенда моторлап бәрдегә. Пока ни кешеләрмен җыелышып, нитеп, чишмә буе мотор булган, ни анда ни бер үткәргә бу вакытта. Чишмәгәндә җәй вакытында кыш фонында ни туйлардан ни ул бар карарга барган иткәндә шул таба мотор нитәргә уй башында бен.
Thank you.